ничек уйлыйсыз? Гаиләне, әлбәттә төрле вакыт була. Савыт-сабада шалтырый, һәрбер бездә дә бар. Гаиләне, бигрәк тә татар гаиләсен, шын татар гаиләсе итеп саклап калу, гаиләнең учагын сүндермәс өчен нәрсә эшләргә кирәк? Сезнең инде азмы күпме тәҗрибәгез бар? Сез ничек уйлыйсыз? Икегездән дә фикер. Ничек сакларга? Быелгы шушы гаилә елы уңаеннан шушы елына шулай дип әйткән җитәкчеләргә рәхмәт. Россия Федерация җитәкчесенә, чөнки ничектер менә гаилә елы дигәч, укытучылар елында булды бит алдагы елларны. Аларга ничектер ул елларда менә басым дип әйтик, игътибар күреп бирде. Быел менә гаиләләргә бик күп гаиләләр, biz инде менә республика күләм чараларында да гаиләгә кагылышлы, гаилә темасына кагылышлы төрле чараларда катнашып, әйтик инде чыгышлар ясадык. Һәм телевизорны ачсаң да, фәлән елны гаилә, менә шул балалы гаилә, фәләнчә ел торган гаилә дип менә быел бит нидер премиялар да бирәләр, 20 ел торучыларга да бар, 30 ел торучыларга менә ничектер басым әйбәт күбрәк шуңа карата бара бит инде. Шуңа әйтәс килә, бик зур рәхмәтле беренче чиратта. Аннан соң инде гаиләнең җылы учагы анда ничектер булырга тиеш микән, учагымы сүнмәсен өчен бензин күбрәк тияргә кирәк инде. Уен көлке белән, ләкин барыбер ул хатын-кыздан тора инде. Мин аны менә мин үз фикеремне әйтәм икән, ничектер мин анда миха үземне мактаган шикелле булам. Менә әти кеше эшләргә тиеш, әти кеше булай итәргә тиеш, әти кешедә генә акча булырга тиеш, ул гына таба дип. Алай дип әйтеп булмый инде. Бүгенге көндә хатын-кызларында машинада җөргәне бар, иратларында җыяу җөргәне бар. Шуңа күрә бөтенләй берендә иратныкы гына, хатын-кызныкы гына дип әйтмәс мин. Ләкин гаиләнең учагы да, бөтен тоткысы да, бөтен шушы яшәеше дә, җөрәге дә ул әни кеше инде. Әни кеше, хатын-кыз, аның 5 баламы, 10 баламы, бер генә баламы, гомумән баласы юкмы? Шундый семьяларда бар, ләкин аларның бит гаиләләре матур, менә алар ир белән хатын торып торалар, яшиләр, алар инде риза шушыңа җәтәсен беренче әйтә алмый, ләкин бит аларның гаилә дип чакыралар, кая барсаң да. Аңа күрә ул инде теге семьяның, гаиләнең төп чыганагы, төп яшәеше һәм менә шушы зур йөрәге ул хатын-кыз инде. Әни кеше. Гүзәл нәрсә дип уйлыйм. Шаккатып утыра. Ярый әле тапшырырга килдегез бит. Нинди акыллы фикерләрне тыңлап утыра. Исе акылым китеп. Аны бит гүзәл Идея әйтеп утырмыйсың. Идея әйтеп утырмыйсың. Менә шушында ачыла серләр кешенең күңеле. Мин нәрсә уйлыйм инде, сабырлык кирәк. Хәзерге вакытта бөтен кеше ниндер тормышында шундый ут кебек бит аны, койны бөтен нәрсә, информация бик күп, кай вакыт теге өлгереп булмый. Ул WhatsApp-тагы чатлар, ул телефонмы, ул Instagram-мы, шул хәтле бөтен нәрсәне өлгерәсе килә. Өлгереп бетеп булмый. Беләсез бит, сездә мәктәп бар, темасы бар, тормышы бар. Өчесе 3 класста, өчесенең 3-4 нәрсә? Чат теге WhatsApp. Сәнгать мәктәбенеке аерым. Укытучы белән кайсысының бу анасы юк, кайсының теге атасы кергән. Ул 7 төрле чат, аның кайсы музыкальный, кайсы ни. Шуны өлгерергә кирәк. Хәзер менә шундый заманда яшәбез, шуңа күп нәрсәгә мин инде хәзер вакыт шундый ниндидер пустяк кызыгыларга игътибар итмәскә тырышам. Пустякларга, мин сиңа әйтәм, успокойся дим, әйтәм, барбер булачак ул, надо тынычланырга. Шул әйбердән уңай ни табырга кирәк, уңай ягын. Мәсәлән, ниндер булган происшествиеның дип әйтик инде. Шуңа яхшылыкка өндәргә кирәк тә, тырышырга кирәк яхшылыкка, матурлыкка. Бер генә яшибез, вдруг иртәгәсе көн булмас. Шуңа авыр сүзләр әйтмичә, юкка барга теге үпкәләп яшәргә кирәк түгел дигәнгә нитә башладым менә мин. Позитив булырга тырышам.